Кичке 7-ші эфирда Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәйрле кич, хәзер булачак темалар турында. Яңа елга чистарынып, абсолютно мусор булмады. Кайчан алып киткәннәрдер белмим. Төбәк операторлары бу ялларда ничек эшли һәм быелга нинди эш планы тора? Гөлнас Сәфетдинова. Көннәрең бетте шул иске ел. Хош инде. Елканы бергәндә ул мусорсыз булырга тиеш, пластиксыз. Яңа ел чыршысын ничек дөрес итеп үтилләштерергә? Шулпан Касыймов бәян итәр. Югары көчәнеш астында. Allah saklaсын, bir kişiden не застрахован. Ут чыбыкларын ни өчен агач башына ташлаганнарын Рәнзилә Гафиятуллина ачыкларга тырышты. Үтергәннәр һәм урманда калдырганнар. Даже охоту, можно сказать, не назвать, а ради забавы отстреливать животных. Они смогли забрать все, что отстреляли. Лаеш урманында браконьер аучыларны ничек тоткарлаганнар, Айза Шаймарданов. Минтимир Шаймиев Казанда яшәүче Антон Насреддиновның яңа ел теләген тормышка ашырды. 17 яшьлек егет ноутбук турында хыялланган була. Теләген язган хатны Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимир Шаймиев Дәүләт Советының декабрь ахырындагы утырышы алдыннан яңа ел чыршысыннан ала. Казан егете Антон ноутбуктан тагын да яхшырак модель шәхси тавыш ярдәмчесе булган моноблок иясе була. Теләкләр чыршысында ятим ярдәмгә мохтаҗ һәм мөмкинлеге чикле балалар катнаша. Башка яңалыкларга күчик. Ау инспекторларында шаккаттырган вахшилек Лаеш урманында 3 поши, 2 кыр кәҗәсе һәм 1 кабанны атып үтергәннәр. Моның кадәр түшкә белән аучылар мәшәкатьләнеп тә тормаган ташлап калдырганнар. Хәзер әлеге хәл буенча җинаять эше ачылган. Кардагы калны эзләр полицияне кем йортына алып киләсең? Бу хакта тулырак Айза Шаймарданов. Урман уртасында үлепеши ята, янда гына кыр кәҗәсе. Лаеш биләмәләрендә браконьерлар аларны атып, шунда ук ташлап калдырган. Ит өчен түгел, күңел ачу өчен, күрәсең. Это вопиющий факт, потому что... Бу шаккаттырлык факт. Моны хәтта ау дип тә атап булмый. Алар хайваннарга атудан ләззәт тапканнар. Алар үлгән җәнлекләрне барысында үзләре белән ала алмаганнар. Браконьерларны хукук саклаучыларга ачыклау әллә ни кыены булмый. Беренчедән, алар атып үтерелгән хайван җәнлекне шунда урманда ук калдыра. Икенчедән, карда калган эзләр. Ул нәкъ авылга китерә, бәхеткә әле кар яумаган була. Браконьерлар урман янында урнашкан Зимняя Горка авылыннан булып чыга. Барлыгы 10 кешенең изенә төшәләр. Йортта тагын 2 тун алмаган поши, 1 кыр кәҗәсе һәм 1 кабан түшенә табылалар. 3 корал һәм кар мотоциклын алалар. Җинаять кодексының 258 маддәсе буенча җинаять эше ачылган. Хәзер бу эш белән полиция шөгыльләнә. Дом расположен в деревне Зимняя Горка. Зимняя Горка авылындагы йорт 65 яшьлек бөгелмә кешесенеке санала. Аның белән бергә Казанда яшәүче 41 яшьлек улы һәм яңа ел бәйрәмнәренә Саратов өлкәсеннән килгән 8 яшь егет була. Тикшерү барышында яшерелгән поши түшкәсе һәм 5 капчык ит табыла. Машина багажнигыннан кабан башы чыккан. Предварительный ущерб составляет 350 тысяч. Якынча 350 мең сумлык зыян килгән хайваннарны атып калдыру урманның санитар тормышына зыян сала. Татарстан урманнарында бүген 9000-нан артык поши, 5000 ярым кабан, 6000-гә якын кыр кәҗәсе бар дип исәпләнә. Мисал өчен, елына 500 пошины һәм бары тик бер сәләүсенне генә ауларга мөмкин. Узган ел 30-дан артык браконьерлык очрагы теркәлгән. Айза Шаймарданова, Гадел Миндебаев, Яңа Гасыр каналы. Чүп шарына төзелгән килешү буенча чыгару июльгә кадәр тарифны үзгәртмәү, яңа контейнер һәм чүп аралау станцияләре булдыру. 2020 елны төбәк операторлары шундый яңалыклар белән каршыла. Чүп реформасының 2нче елына да план бар. Беренче чиратта алар хезмәт күрсәтү сыйфатын арттыру, калдыкларны аерым җыю һәм инфраструктурага кагыла. Тулырак Гөлнас Сәфетдинова. Планшетта күренә ничә контейнер алырга. Нинди контейнер? Машина йөртүченең каршында электрон планшет. Аңа карап, ул кайда нинди күләмдә чүп көткәнен белеп тора. Көнлек эш планы экранда күренә. Калдыкларның вакытында чыгарылу-чыгарылмавында шуннан күзәтәләр. Яңа елдан абсолютно мусор булмады. Кайчан алып киткәннәрдер белмим. Ел инде безнең качественный и үз вакытында мусор чыгарырга дигән шундый задач куйдылар. Без аны да справились. Моңа инде безнең 300-дан артык бер вакытта техника эшләде. Монсы
Шаллыдагы ишек алды шуп контейнерлары тулып ташымаганга гына түгел, айырып җыю мөмкинлеге булуын да уңай кабул итәләр. Әйберне айыру бер дә авыр түгел иде. Кәгазьне кәгазьгә, пластмасска чыгарып кына куясың. Наш колл-центр работает. Безнең мәгълүматыбызга бәйрәмнәрдә тәүлек буе эшләде. Нәтиҗә көттермәде, шупны алып китмиләр дип зарланып мөрәҗәгать итүчеләр булмады. Реформага кадәр шупны Ерганакка ташлый торган авыллар бар иде. Махсус техника саны арттырылды. Шупны вакытында чыгару яңа елда да төп бурыч булып кала. Моннан тыш инфраструктура буенча эшлисе бар. Әйтик, Казанда заманча шуп аралау станциясе булдыру проекты бар. Хәзер Казанның 80% ишек алдында шупны айыру өчен шартлар бар. Планы есть по обновлению контейнеров. Контейнерларны яңарту, яңа майданнар төзү планы бар. Территория схемасы буенча берничә шуп тиягеч станция, 2 полигон булдыру күздә тотыла. Быел гади кулланучы өчен дә эшмәкәрләргә дә түләү норматив буенча калачак. Законда шулай каралган. Шуп күләменә карап түгел, норматив буенча түләргә теләмәгән эшмәкәрләр белән ПЖКХ оешмасында аерым сөйләшергә әзерләр. Юридик фирма директоры Фәиз Сафиуллин да берникадәр ташламага ирешкән. Нормативлар буенча без 5 тапкыр кыйбатрак түләдек, электрлыгы караганча. Бу көндә без уртак тел табып 2,5 ортограф төлибез электрга караганча. Ул безне устраит. Килешү төзергә өлгермәгәннәр белән эш дәвам итәчәк. Бу йортларның беренче катында урнашкан оешмаларга да кагыла. Бу эшне игнорировать ярамый. Без барыбер договорларны 2019 елның 1 январыннан төзибез. Һәм кем боза экологический неләрне вопросларны аларга закон бик нык каты зур штрафларында. Каты көнкүреш калдыкларын чыгару өчен тариф июльгә кадәр үзгәрмәячәк. Гөлә Сайфетдинова, Александр Лобанов, Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа гасыр каналы. Бүгеннән Казанда һәм Чаллыда яңа ел чыршыларын кабул итә башладылар. Аларны билгеләнгән урынга алып килергә мөмкин. Аннан фермер хуҗалыгына илтәчәкләр. Чыршыны кая илтеп тапшырасы соң? Чулпан Касыймова аңлатыр. Көннәрең бетте шул иске ел. Хуш инде. Яңа ел бәйрәмнәре тамам, инде яшел чыршының ылыслары да кыйла башлады. Шуңа күрә аны урамга чыгарга кирәк. Иң мөһиме, аны дөрес утилләштерергә кирәк. Күзне иркәләп хуш ис чыгарып торса да, чыршы белән хушлашырга вакыт. Кызлар аның ялтыравыкларын салдырып, кабул итү пунктына киләләр. Ул кына биргәндә ул мусорсыз булырга тиеш, пластиксыз. Без менә пленкага төреп килгән идек, аның пленкасын да сдавать итәргә була. Раз есть такая возможность, почему? Чыршыларны тапшыру мөмкинлеге бар икән, нигә аннан файдаланмаска? Безнең лавыбызча ул кәҗәләргә азыкта булып барачак бит. Әйтик, былтыр 4 миллион тонна чыршы кәҗәләр өчен ризык буларак тотылган иде. Быел яшеллекне ашарга гына түгел, аслык итеп тә кулланачаклар. Җыган чыршыларны ферма хуҗалыкларына барабыз. Анда занинский порода кәҗәләр бар. Алар чыршыларны бик яраталар. Кәҗәләргә бу витамин шикеллек була, аларның сөт күләмен арттыра. Гадел Кутуй һәм Җиңү проспектындагы кабул итү пунктлары 31 январьга кадәр тәүлек буе эшләячәк. Чыршыларны Чаллыда да кабул итәләр. Аларны Идел буе экология компаниясе бинасы янына китергә була. Елочки мы переработаем, измельчим и будем... Җыелган чыршыларны без ваклатабыз һәм ягулык итеп файдаланабыз. Илтеп бирергә мөмкинлек булмаган чакта да Чаллыда җаен тапканнар. Бу эшкә идарәче компаниялар алынмакчы. Алар чыршыларны ишек алларыннан җыеп эшкәртүгә затачак. Чаллы телевидениесе белән берлектә Чулпан Касыймова, Ренат Сафин, Яңа гасыр каналы. Ут чыбыкларын агач башына элеп киткәннәр. Борчулы хәбәрне безгә Казанның Имәнлек урамында яшәүчеләр җиткерде. Бу хәлне чаңгыда йөрүчеләр күреп ала. Баганаларны бу тирәдәге паркны төзегәндә алган булганнар. Чыбыкларны җир астыннан сузалар имеш. Четерекле мәсьәләгә Рәмзилә Гафиятуллина ачыклык кертергә тырышты. Койгы агач башыннан йөрми дисәләр дә, биредә бу сүзләрнең хаклыгына шикләнеп куясың. Ботакларга гына эленеп торган ут чыбыклары теләсә кайсы мизгелдә җиргә өзелеп төшәргә мөмкин. Ну инде Алла сакласын. Бер кешедән не застрахованы, буларны белмим, бу итеш түгелдер дими. Куркыныч, монда. Үтешсә Бәрәсеннән башаяк дип якында урнашкан Имәнлек чаңгы базасын ябарга карар кылганнар. Аның кайчан ачылачагы әлегә билгесез. Бик күп лыжниклар, балалар бик күп. Это очень опасно, и мин куркам
bu кабельнең әзерләргә. Халык сүзенә караганда, ут чыбыкларын имәнлек паркын төзегәндә кузгатканнар, аларны соңрак җир астыннан сузарга шандырганнар, диде чаңгы базасы хуҗасы. Әмма калган эшкә кар ява, чыбыкларны агач башына гына ташлаганнар. Конечно, опасно. Ботакларга гына элнеп торалар, ничек куркыныч булмасын. Бераз җил исә дә хәтәр. Ә монда күпме халык йөри. Халыкның шик-шөбһәләрен белгечләр дә раслый. Куркынычсызлык кагыйдәләрен тупас рәвештә бозулары күренеп тора, ди эксперт. Закреплять провода на деревьях не положено. Ут чыбыкларын агачка беркетергә ярамый, алар махсус баганаларга беркетелергә тиеш. Изоляцияләнгән чыбык булса бер хәл, ул куркыныч тудырмый, әмма беркетелгән урыннары хәтәр. Мондагы эшләр шәһәр карамагында алып барылган, шуңа да сорауларны без шунда юлладык. Төп сорау, чыбыкларны кем шушы хәлдә калдырып киткән? Хәзер бу хәлне Казанның тышкы төзекләндерү комитеты тикшерә башлады. Чыбыкларны агачка эреп калдыру шәһәрдәге кагыйдәләрне бузу булып санала. Монда өстәп әйтүләренчә, база хуҗасының линияны рәсмиләштергән документларында соратып алачаклар. Ике якта уртак фикергә килгәнче, чыбык агач башында кала бирә димәк. Бу ялларда чаңгычларга көн яктысында шуарга туры киләчәк. Караңгыда килсәләр, җайлап йөрергә генә кала. Рәмзилә Гафиятуллина, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Автомобиль йөртүчеләр ягулы станциясендә нинди 5 хата ясый, белгечләр фикерен реальное время интернет басмасында белә аласыз. Торак коммуналь хезмәтләре өчен вакытында түлиләр, әмма эшне зурга җибәрмичә идарәче оешмадан ярдәм көтәм димә. Казанның Фучик урамында урнашкан йортның өске хатларында фатирлар җылынмый, диварларны күгәрәк каралта дип шалтыраталар. Һава артык дымлы булгач, балалар да еш авырый. Аптыраган халык моң зарын гомум халык фронтына җиткерә. Бу йортка хәбәрчеләребез дә юл алды. Безнең проблема 18 елына башланды. Соңгы 2 елда кайсы бүлмәгә кермә, диварда күгәрек, өйдә бик дымлы ди Сәлимә Хәйруллина. Кызы бәбей алып кайтыр алдыннан ремонт та ясап карыйлар, әмма берни үзгәрми. 26 ел буена андый хәлнең булганы булмады. Без шулай дигән сорау бирдек. Нишләдесен бу стена дибез. Нәрсә булды, каян килеп чыкты бу каралы дибез. Нәрсә булды, безгә шуны аңлатыгыз дибез. Бу хәлләрдән туйган гаилә кая гына мөрәҗәгать итми, прокуратурага барып җитәләр. Шуннан соң торак инспекциясе вәкилләре килә. Җылы аңлаттым мин аңа үземнең проблеманы действительно. Ул мине тыңлады, и тиз генә вакыт эчендә безнең проблема үз урыныннан кузгалды. Соңрак Сәлимә апа мәсьәләне гомум халык фронтының Татарстандагы штабына җиткерә. Шуннан соң фатирлар җылына, әмма күгәрек бетми, тәрәзәләр һаман парлана. Өске катта яшәүче күршеләрдә дә шундый ук хәл. Как максимум может быть это утепление фасада дома. Күп дигәндә йортның тышын җылыта алабыз. Иң мөһиме, инспекция уздырган тикшерү нәтиҗәләре буенча кайбер төгәлсезлекләрне бетерү кирәк. Идарәче оешмалар үз эшләрен намус белән башкарса иде. Халык бит үз акчасын вакытында түли. Фатирдагы хилафлыкларны идарәче компания бетерергә тиеш. Алар бу мәсьәләдән хәбәрдар булып чыкты. Эш өске катларда вентиляциянең дөрес эшләмәвендә диләр. Урамда суытка шаны тикшереп җайга салмакчылар. Ярдәм итәбез обязательно. Карыйбыз, тикшерәбез. Бар шундый хезмәт. Вентиляция дигән. Вентиляционный фонд кешеләр куялар пластик бурам, их куялар не расчетный регулятор, который нужно делать расчетный обязательно. Хәзер монда яшәүчеләр көн суытканны көтәчәк. Гомум халык фронты белән торак инспекциясе хәлне үз контроленә алды. Руслан Садинов, Гадел Миндубаев, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Сез үзегездән борчыган мәсьәләләрне безнең редакциягә WhatsApp номеры аша җиткерә аласыз. Әйтер сүзегез булса 89874200101 телефонына хәбәр калдырыгыз. Яңалыкларны язып та фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәргә мөмкин. Татарстан Дәүләт Советы Ирандагы самолет фаҗигасы белән бәйле рәвештә бүген кайгы уртаклашу сүзләрен җиткерде. Депутатлар Иранның Казандагы генераль консуллыгында кайгынама китабында истәлек язма калдыралар. Халык булучыларның якыннары кайгысын уртаклашабыз диелә анда. Исегезгә төшерәбез, 8 гыйнвар көнне Украина очкычы Тәһран күгендә шартлады. Беркем дә исән калмый. ТССР тарихына рәсем сәнгате аша күз салырга була. Бүген Казанда Татарстанның тарихи мәдәни мирас дигән күргәзмәсе ачылды. Совет чоры тарих һәм горурлык белән сугарылган картиналарны Айгөл Бадретдинова күреп кайтты. Пройдет время. Вот такого вы уже нигде не увидите. Татарстанның халык рәссамы Михаил Кузнецов үзе дә Тасырда туган гади авыл малае. Шуңа да йөрәгенә якын чорны Идел буе халыкларының көн күреше аша тасвирлый. Монда арча күренешләре дә, мишәрләрнең милли киемнәре дә. Накрахмальные вот эти вот старые. Крахмалланган пәрдәләр, кичен бер йортка җыелып аулак үй уздырулары, кемнеңдер йон эрләп утыруы. Бу күренешләр Татарстан тарихын чагылдыра.
Менә рәссам-монументалист Фәрит Вәлиуллин тассырның тарихын аның мәшһүр шәхесләре аша сүрәтли. Хайдар Бегичев, Сара Садыкова, Салих Сайдашев, Бакый Урманчы. Аларның фикерләре, алар сиңа керәләр уже, да, менә син аны уже сизәсең, син аны беләсең. И син аларның күзе белән күрәсең менә бу тарихны. Кайбер картиналарның геройлары үзләре тассырның тарихын язган шәхесләр. Мәсәлән, әлеге картинада сүрәтләнгән Харис Якупов, легендар рәссам. Үзе дә сугышта катнашкан шәхес үзенең картиналарында ул Совет Татариясенең алтынын, аның халкын, гади эшчеләрен, герой солдатларын сүрәтләгән. Аның эшләре Татарстанда гына түгел, бөтен илдә билгеле. Картинаның авторы Илнур Сиражиев узган ел бала чагы белән илһамланып иҗат иткән. Мы являемся детьми ТССР. Без үзебездә ТССР балалары. Совет чорында укыдык, автономиянең чәчәк атуы, республиканың көньяк-көнчыгышында нефть чыгару, заводлар, КАМАЗ өлеше һәрберсе йөрәккә якын. Күргәзмәдә Казан күренешләре дә, сугыш еллары һәм аның геройлары да. 15 февральгә кадәр һәр чәршәмбе ветераннар берлегендә аларны иҗат иткән рәссамнар белән очрашуларда үткәреләчәк. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Гомере буе табиб булып эшләгән Наил Мансуров кечкенәдән фотога төшергә ярата. Лаеклы ялга чыккач, әлегә кызыксынуын тагын да үстерү мөмкинлеге ачыла. Хәзер аны чын фото аучы дип атап була. Җәен күбәләкләр, кышын кышлар, төннәрен күктәге айны аулый. Вот здесь на сосне я как-то шел утром и сидит на ветке крупная птица. Бинокль, берничә фотоаппарат. Шуларны ала да Наил Мансуров ауга кузгала. Өстәге кием уңайлы, тонык төстә булырга тиеш. Фотога төшерү белән ул бала чагыннан кызыксына башлый. Беренче аппараты смена була. Бала чак мавыгулары хәзер чын шөгыльгә әверелгән. В том году я вышел на пенсию. Узган ел лаеклы ялга чыккач, Алабугага күчтем. Әлеге парк йортыма якын гына. Монда кыш көне кышларның бик күп төрен очратып була. Фотомылтык сатып алдым һәм төшерә башладым. Ауның әлеге түрі белән ныклап 1 ел элек кенә шөгыльләнә башласа да, нәтиҗәсе күз алдында. Җәен объективына күбәләкләр аулый ул, кышын кышлар эләктерә. Аның кабатланмас фотоларын интернет битләрендә күреп була. Аучының фотомылтыклары берничә. Менә монсы мәсәлән, объектны 25 тапкыр якынайта һәм агач башындагы кичкенә генә кышчыкның да шундый яхшы портреты чыга. Отсылаю свои фотографии. Мин фотоларны Америкадагы халыкара мониторинг үзәгенә җибәрәм. Быел Татарстан дөнья күләмендә 7нче урын алды. Анда юлланган 200 фотоның 20се минеке. Аучының планнары зурдан. Чит илләр, өлкәләргә барып, андагы тормышны төшерәсе килә. Әлегә төннәрен галәм киңлегендә ай йолдызлар тирәсендә йөзә. Айны аулый. Алабугадан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа гасыр каналы. Сездә, хөрмәтле тамашачыларыбыз, бинокль телескопларыгызны алып, телефоннарыгызны әзерләп куегыз. Бүген ай тотылачак. Быелга беренчесе төнлә җирнең иярчене планетабызның күләгәсенә эләгәчәк. Татарстанда яшәүчеләр айның аскы өлеше ябылуын күрергә мөмкин. Ул кичке 8дә башланып, 4 сәгать тирәсе дәвам итәчәк. Әлбәттә, аны күрүнең бер шарты бар. Күк йөзе болытлы булмаска тиеш. Двигательнең 6 цилиндрыннан 5-се генә эшли, шулай да КАМАЗ чираттагы узышка кереште. Сугуд Гарабстанындагы ралли рейдында Татарстан данын яклаучы йөк машинасы соңгы чиккә барып җитте. Бөтен егәренә эшли алмаган двигатель белән чүлне гизеп була микән соң? Илдар Сафиуллин шул хакта. Кеше түзә, тимер түзне. Эдуард Николаев идарә иткән КАМАЗның двигателе 5-нче этапта ук софтан чыга башлаган иде. Моторны ремонтлап төн узды. Нәтиҗәдә Эдуард Николаев экипажы финишка таң алдыннан гына килеп җитә. Һәм шунда ук 6-нчы этапка кузгалды. Это марафон, это Дакар. Бу бит марафон, бу Дакар. Минем уйлавымча, һәр катнашучы мондай каршылыклар аша узарга тиештер. Чемпион буламын, әгәр дә ул үз куллары белән кыен хәлләрдән чыкмаса. Ватык КАМАЗ махсус участокның 33-нче километрына гына җитә алды. Мотор сүнә, двигательнең кайбер детальләре хәтта поддонны ватып чыккан. Майга баткан машина урыныннан кузгала алмый. Хәзер 4 КАМАЗның ишесе генә җиңгәдәге вакыла. Сегодня уже меньше камней. Бүгенге этапта инде ташлар азрак, кумлыклар күп. Бу хакта оештыручылар да әйткән иде, ләкин кинәт төшеп китә торган урыннар еш очрый. Кайчакта хәтта 90 градуска төшәсең сыман. Көндәшләр дә ансат кына оттырырга теләмәй. МАЗ КАМАЗ вәкиле шундыйларның берсе. Проколов у нас не было, тегермәчләр тишелмәде, навигация белән дә кыенлыклар юк. Машина өчен ком әллә ни куркыныч түгел инде. Узыш трассасында ук тегермәч алыштыручылар очрады. Без аларны бу бик куркыныч дип кисәттек. Иртәгә Дакар ралли рейдында күптән көтелгән вакыйга ял көне. Алда катнашучыларны иң озын махсус участок көтә. Трасса 546 километр. Анда ком да, тау ташлар да җитәрлек. Илдар Сафиуллин, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә менә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә һәм әлбәттә Яңа гасыр каналында гына калыгыз.
15 мартка кадәр Илхам Шакиров исемендәге Татар моңы халыкара телевизион конкурсы 17 яшьтән 35-ка кадәр катнашучылардан гаризалар кабул итә. Белешмәләр өчен Татар дәүләт филармониясенә мөрәҗәгать итегез. Биек җырчының 85 еллыгына багышлана. 15 февраль. Филармония. Илхам Шакировның гастрольләре эзеннән. Союздаш республикалар һәм татар эстрадасы җырчылары катнашында мега концерт. Без илһамлы халык. Татарстан Республикасы Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле 7 февраль Габдулла Тукай исемендәге филармония концертлар залында яңа сезон иҗат программасын тәкъдим итә. Баштан 18 сәгатьтә билетлар кассада. Галиәскәр Камал театрында премьера 13 гыйнварда Керәшеннәрнең Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбле Туфан бин Нурин каһарманнары буенча Илгиз Зәйниевның Гөргәни кияүләре блюз дигән бер яңа театраль тамаша тәкъдим итә. Туйыбыз шәп булачак, килми калмагыз. Яшигәүе алды. Катарактны җиңеп була. Мин офтальмохирург Рөстәм Тәлдәев сезне Эксклюзив плюс клиникасында көтәм. Килегез, булышарбыз. Эксклюзив плюс офтальмологиясы 279-70-70. Весь январь в автоцентре «Марка» новый Datsun по цене прошлого года от 370 тысяч рублей. Подарки продолжаются. Подробнее 4 пятерки, 3 семерки. Белкада яңа елның түбән бәяләре. Шәшке, мутон, сарык йоныннан эшләнгән туннарга һәм курткаларга 70%-ка кадәр ташлама. Белка, Татарстан урамы 7-нче йорт. В автоцентре «Марка» Nissan X-Trail от 1 миллиона 354 тысяч рублей. Зимняя резина и 100 тысяч на сервис в подарок. Звоните 4 пятерки, 3 единицы. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Яңа елга яңа аш бүлмәсе белән, хыялыгыздагы аш бүлмәсен Данил Мастердан яңа елга 20% ташлама белән сатып алырга ашыгыз. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта булытлы һава, 5 градуска кадәр суык. Республикабызда урыны белән кар явачак, температура бераз төшә, аязганда кайбер районнарында 15 градуска кадәр җитә. Төньяк көнчыгышта 5 градус суык. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевскида һава шартлары үзгәрми диярлек. Циклон тәэсирендә алда көннәрдә дә булытлы һәм явым-төшемле һава торышы көтелә. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта кар явачак. Көньяктан уртача тизлектә җил. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн булытлы һәм явым-төшемле булачак. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта булытлы һава. Температура -3 градус. Халык сынамышларына ышансак, булытлар түбән йөзсә, чатнама суыклар көтеләр. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Доктор Оста терәк хәрәкәт аппаратының иң куркыныч авыруларын даулаган кебек башка бер кайда да дауаламыйлар. Биредәге акыллы машиналар, дарулар, протез, хәтта хирург коралларын алыштырып, арка һәм буыннардагы авыртулар турында гомергә онытырга ярдәм итә. Акыллы роботлар сколиоз, бүсер, протрузия, артроз кебек авырулар белән эшли ала. Авыру синдромы беренче дәвалау процедурасыннан соң ук юкка чыга. Хәзер үк доктор Остка ярты бәядән кабул итүгә язлыгыз. Казанда кар явачак, 4 градуска кадәр суык. Көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы терекмеш баганасының 755 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 90%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Сәламәтлегезне саклагыз. Бүгенгә һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исән-имин булыгыз.